Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Көннәр җылыту белән автомобильләрдә яшелчә һәм җиләк сатучылар саны артты. Кибеттә һәм бирдә сатылучы продукция нәрсәсе белән аерыла, Гүзәл Шихапова ачыклады. Татар драм театрында премьера. Шалы язучысы Айгөл Ахмадгалиеваның «Сагынган чакларымда» әсәрен Оренбург театры сәхнәләштерде. Премьераны Мәрьям Файрушина күреп кайтты. Көннәр җылыту белән урамда автомобильләрдән яшелчә һәм җиләк җимеш сатучылары саны арта. Шәһәрдәшләр урамда сатылган товар арзанрак дип саный, әмма бу законсыз сәүдә булып санала. Сатучыларның эшмәкәрлек алып барырга документлары юк. Товар нинди шартларда сатыла, продукцияны каян кайтарталар, Гүзәл Шихапова ачыклады. Автомобильләр кеше күп йөри торган урыннарда туктала, гадәттә бәяләре кибетнеке белән чагыштырганда арзанрак. Сатып алучылар да шуңа алдана. Шамил Усманов һәм Вахитов проспектлары киселешендә янәшәдә генә ике автомобильдән сәүдә итәләр. Сатучыларның берсе безгә бәяләрнең ничек куелуын аңлатты. Магазины разные, там иногда вот так бывает, иногда вот так бывает. Ну как бы, У вас дешевле? ну чуть-чуть дешевле, иногда так, иногда. Ну подешевле стараемся. Например, магазин 100 поставить, мы поставим по 90 сделать. Без мондагы бәяләрне якындагы супермаркеттагы бәяләр белән чагыштырып карарга булдык. Зур аерма юк. Барысы да җитештерүчегә сортына бәйле, әмма сатып алучылар күбрәк бәягә карый. Бывает иногда беру, вот тоже по пути беру, там тоже купила в автолавке. Не в автолавке, правда, там киоск. Цене то считаю нормально, не больно отличается даже иной раз. Что-то дешевле, что-то дороже. Қоян көңіліне шышыннан алам, аларда һәр вакытта арзанрак. Алардан күбрәк алам. Әйбәтрәк булса әйбәт алардан алам. Законсыз сәүдәгәрләр товарны күпләп сатучы базардан ала. Иртәдән кичкә кадәр кеше һәм машина күп йөри торган урында торалар. Фургонда тиешле санитар шартлар тудырылмаган, кул юу урыны да юк. Сатучы якында урнашкан биналарның бәдрәфенә керәбез дип аңлатты. Так пройдите, вон там угол там. Туалет и ванный есть. Кибеттә сатып алучыларга чек бирәләр, товарга карата зарлар булса, аны кайтарып була. Бу очракта исә сатучының сүзенә генә ышанырга туры килә. Помидор видно же, не вчерашний, не сегодняшний. Все. Вот у меня с собой в машине есть каждый день свежий товар. Яшелчә һәм җиләк җимеш белән агуланган очракта җаваплылык сатып алучы өстендә кала. Шәһәрдә даими рәвештә мондый сәүдәгәрләргә карата беркетмәләр төзелә, әмма бу чараның файдасы аз. Физик затлар 1500 сумнан 3000-гә кадәр штрафка тартыла. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 513131 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Педагогия университетында көнчыгыш әдәбиятын Казахстаннан килгән профессор укыта. Мондый очрашулар махсус программа кысаларында уза. Якын арада уку йортында чит илдән тагын кунаклар көтелә. Автор Азиз Несин, он автор 34 сборников сатирических и юмористических рассказов. Бүген педагогия университеты студентлары өчен лекцияны Казахстаннан килгән Мира Балтымова укый. Филология фәннәре кандидаты үзенең белемнәре белән уртаклаша. Дәресне интерактив формада уеннар һәм викториналар белән алып бара. Эти мои лекции, они посвящены литературе Востока. Литературу Востока мы уже рассматривали с древних времен, а сегодня вот на лекции я говорила о современной литературе Востока. Казах татар багланышларын ныгытуда сүз сәнгате зур роль уйнаган. Безнең урта гасырларга хәтле булган язма уртак әдәбиятыбыз бар, фольклор үрнәкләребез, уртак язучыларыбыз бар. Һәм инде әдәби багланышларны, фәнни, гыйльми багланышларны ныгытуда әлеге программа зур роль уйный дип уйлыйбыз. Хәзер Актүбә һәм Чаллы университетлары арасында ныклы элемтә барлыкка килә. Студентлар белән алмашынырга ниятлиләр. Онлайн конференциялар, семинарлар уздыру күздә тотыла. Башка илләр белән дә элемтәләр булдырырга телиләр. Мы поэтому перед собой ставим задачу вплотную работать с рядом крупных образовательных центров Европы, Азии, бывших стран СНГ. Поэтому такие программы практикуем у себя. Университет Франция, Германия, Канада, АКШ, Болгария уку йортлары белән хезмәттәшлек итә. Алга таба да дуслык җепләрен ныгытырга телиләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Шолуда кадетлар ярышы узды. Әлеге шара республикада бірінші тапқыр Узам Гренада паркында бірнеше шәһәрдән келген кадетлар түрлі ярышларда көш сынашты. Ярышлар башланыр алдынан кадетлар номерлар күрсәтте, тигез атладылар, музыкаль инструментларда уйнадылар. 6 кешедән торган 6 команда 7 этапны үтте. Бу каршылыклар полосасы атыш, гранат ату һәм башкалар. Для меня больше всего собирать сложнее, чем разбирать, так как там надо собирать детали и вставлять их. Ну, доволен так себе, результат средний. Флажок не опустил до конца. Катнашучылар арасында Тукай районы Ижевск мәктәпләреннән килүчеләр дә бар. Киләчәктә оештыручылар Чаллыда зур полигонда төбәк ара хәрби патриотик чаралар уздыру үзәге булдырырга тели. Мы планируем это мероприятие проводить ежегодно, все масштабнее и масштабнее. То есть планируем выйти на республиканский уровень, в дальнейшем и на федеральный. Что даст это городу? Ну, прежде всего, даст некую площадку для общения военно-патриотических клубов нашей республики, для пропаганды здорового образа жизни и для развития нашего города. Бүгенге нәтиҗәләр буенча Чаллының калкан кадетлары иң яхшылар дип табылды. Әмма кадетлар көрәшенең төп максаты республиканың һәм башка төбәкләрнең кадетларын берләштерү. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Мирхайдар Фәйзи исемендәге Оренбург Татар дәүләт драма театры шаулы язучысы Айгөл Әхмәтгалиеваның сагынган шакларымда исемле драмасын сәхнәгә куйды. Татар дәүләт драма театрында узган спектакльгә язучының гаиләсе, туганнары, сабакташлары, хезмәттәшләре килгән иде. Bu eserim baldan okumadım, lakin okumasında bilip duram işlerlikkenin. Şuna göre bari dik oңай karım. Elbette kisette, koyalı alıp kirегіз, yılıytırgan dip, işlerlikle Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Айгөл Әхмәтгалиева тамашачылар яратып укый торган ул бит кичә иде Акчитек туташ әсәрләренең авторы. Бүген Казан утлар журналының проза бүлеге мөхәррире булып эшли. Аның хикәяләре мәктәп дәреслекләренә кертелгән, күбесе рус теленә тәрҗемә ителгән. Bu Sağıngan Şaklarında degan dramanın asılında men aytırdım bizim əbikeylərinin, bizim babakaylarının yaş şakları yata. Yaşqın aytırlar mənə bugünkü şurnağına yazığız dip. Lakin kilişəsə kilmi yaş bugün ötkənlərdən yazmışını bilməyib. Mənə bizim əbikeylərinin yaşlığı ağır soğuş yıllarına turub kelgan. Həm onların avuldağı yazmışı front qırından heç günə də kim bulmağan. Bilməyim, şaduruna kurgan barışqımını birəsinə də bilməyim. Yerine de tartımalı. Bağlarını açtan ötürüge tileysiz mi? Сагынган шакларымда драмасы авыр сугыш елларының бар михнәтен үз җилкәләрендә күтәргән хатын-кызларга багышланган. Беренче тапкыр Оренбург театры сәхнәләштергән әсәрне Чаллы тамашачысына да тәкъдим иттеләр. Мен бу спектакльдә Шәһидә ролен башкарам. Минем өчен ул бик тә мөһим, бик тә зур. Минем иң яраткан ролем хәзергә. Авыр булган инде, авыр. Чөнки бу спектакльдә булган вакыйгалар ул безнең әбиләрнең, бабайларның яшәр. Без аны күрмәдек, без аны ишеттек кенә. Миңа калса бу спектакль бик тә безнең әлеге шәһәрдәге яшәүче яшьләребезне тәрбияләүгә дә бик әйбәт кенә булып чыкты. Монда шул теге урыслар эшләтәге воспитательный яклары да бар. Үзебезнең гадәтләрне онытмау, авылларыбыз тарала, яшьләребез шәһәргә китә, авыллар, татар авыллары менә бит бар, менә шулар. Бөтен нәрсә дә кагыла бу пьесада. Күңелне актара торган, бүгенге заман көнендә үткәнне китереп бастыра торган, тормыш агышы турында уйландыра торган спектакльне Чаллы тамашачылары бик җылы кабул итте. Мәрьям Файрушина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Иртәгә Рамазан айының 3-нче көне Чаллыда сәхәр ашу 1 сәгать 13 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 19 сәгать 40 минутта башлана. Исегездән чыгармагыз, ураза ул ашау өчедән тыелу гына түгел, барлык начар сүзләрдән һәм гамәлләрдән тыелу. Фарыз ураза һәр балик үз акылында һәм сәламәтлеге булган һәр мөселман өстендә булганы бурыч. Ул таң атканнан кояш баюга кадәр дәвам итә. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский.
Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Альфа-клиник. Улучшение потенции, лечение простатита, преждевременного семяизвержения.